Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дугыннары телевидениесе чираттагы җомга көн чыгарылышын карарга чакыра. Бүген 31 май һәм эфирда атна информацион программасы. Студияда Гөлназ Гатауллина. Бүген сезнең игътибарга. Бердәм алдан тавыш бирү көне лаеклы кандидатларны ачыклады. Районда кооперацияны нәтиҗәле үстерү атнасы үтте. Чыгарылыш укучылар өчен мәктәпләрдә соңгы кыңгырау чаралары узды. Хәзер барысы турында да тулырак. 26 май көне районның 6 участогында Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатлыгына Бердәм Россия партиясыннан алга таба кандидат итеп чыгару өчен кандидатураларга алдан тавыш бирү булды. Тулырак Райла Галявина хәбәрендә. Байлар сабасы сайлаучылары иртәдән үк гражданлык бурычларын үтәп калу өчен участокларга килде. Мәдәният йортында халык айруча күп булды. Тавыш бирүчеләр хәтта зур чират ясап тезелде. Аларга икешәр бюллетень бирелде. Аның берсендә бер мандатлы сайлау округыннан, икенчесендә партия ягыннан кандидатлар исемлеге язылган иде. Безнең 49 номерлы Мамадыш бер мандатлы сайлау округы буенча кандидатлар исемлеген 4 кеше тулыландырды. Алар Саба муниципаль районы башлыгы Минаханов, Мамадыш муниципаль районы башлыгы Анатолий Иванов, җаваплыгы шикләнгән Транс-Лом переработка җәмгыяте генераль директоры Марат Галиев, җаваплыгы шикләнгән Белем-ру җәмгыяте җитәкчесе Раил Гатауллиннар. Урыннарга кереп, кешеләр үзләренә якын кандидатлар өчен тавыш бирде. Менә бу сайлау участогында, Саба сайлау участогында 1290 кеше списокта тора инде. Менә күргәнебезчә, әле сәгать иртәнге 9 тулмаган, кешеләр бик актив киләләр һәм инде үзләренең тавышларын биреп, үзләренең кандидатларына тавышларын бирәбез дип Биртәнге яктан ук менә актив килгәннәр халык. 49 Мамадыш сайлау округы буенча монда инде безнең 4 кандидат һәм дә инде партия буенча безнең 101 кандидат теркәлгән бюллетеннарга. Айнур Халиев яшь гвардиячеләр белән эшләүче буларак бүгенге праймеризда катнашуны үзенең намус эше итеп карый. Лаеклы кандидатым өчен тавышымны бирдем ди. Менә 26 май безнең инде предварительный голосование, ягъни алдан сайлау бүген безнең Бердәм Россия партиясе уздыра. Бу безнең сайлауларның төп максаты шушы Бердәм Россия партиясының 8 сентябрьдә уза торган Дәүләт Советы депутатларын сайлауларында инде депутатларның исемлеген бердән булдыру һәм инде аларны безнең шушы сайлауларда кайсысының халык тавыш күпне бирә, шушы рейтинг ясау һәм инде шушы рейтинг тәртибендә Дәүләт Советына аларны тәкъдим итү безнең төп бүген бурыч булып тора. Менә күреп торасыз, халык безнең агыла һәм инде алар һәр берсе дә үзенә тиешле кандидат өчен тавыш бирә һәм инде әлеге кандидат безнең киләчәктә халык өчен зур эшләр башкарыр дип уйлыйм. Менә бүген үзем дә әлеге сайлауларда катнашам һәм инде мин үзем күрергә теләгән үзем тавыш бүген бирдем, тавыш бирдем кандидатка һәм инде ул кандидат җиңеп чыгар дип уйлыйм һәм киләчәктә дә безгә халык өчен, җәмгыятебез өчен зур файдалы эшләр башкарыр дип уйлыйм. Бүгенге көндә праймеризның лидерлар бишлеге билгеле. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе һәм Бердәм Россия партиясының Татарстан төбәк бүлеге секретаре Фәрит Мөхәммәтшин журналистларга бу исемлекне атады. Иң күп тавыш җыйган Татарстан Республикасы Дәүләт Советыннан депутатлыкка кандидатлар бишлегенә түбәндәгеләр керде. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, КамАЗ мастер командасы җитәкчесе Владимир Щегин, Бола Сити полилингваль балалар бакчалары һәм мәктәпләр шелтерен оештыручы Альбина Насырова, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Әхмәтов, Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе генераль директоры Илшат Әминов. Алдан тавыш бирүдә гомумән алганда 400 меңнән артык Татарстанда катнашкан. Бу сайлаучыларның 13,16% тавыш бирү участогына килде дигән сүз. Тавыш бирүнең оешкан төстә узуы һәм шикаятьләр булмавы да билгеле. Гомуми нәтиҗәләр ясап әйткәндә сайлаучылар депутатлар корпусы составын яңартырга һәм яшәртергә тели. Соңгы нәтиҗә агымдагы елның 8 сентябрендә бердәм тавыш бирү көнендә Татарстан Республика парламенты Татарстан Республикасы Дәүләт Советына сайлаулар узганнан соң билгеле булачак. Саба муниципаль районында Татарстан Республикасында авыл хуҗалыгы кооперациясын үстерү буенча компетенцияләр үзәге тарафыннан Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы белән берлектә оештырылган кооперацияны нәтиҗәле үстерү атналыгы уза. Бу чара республикада авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперативларын үстерү чараларын гамәлгә ашыруга юнәлдерелгән. Шушы көннәрдә кооператорлар, фермерлар, сөт җыючыларга авыл хуҗалыгы кооперативларының эш принцибын, аларның өстенлекле якларын, кооперативларга дәүләт ярдәме хакында аңлату максаты белән Байлар Сабасы мәдәният йортында
вакытында Соба районында кооперацияның нәтиҗәлелеге атнасы исеме астында узучы юнәлеш бирә торган киңәшмә үтте. Киңәшмә Татарстан Республикасының 6 Төньяк районы катнашында узды. Анда Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгыннан вәкилләр һәм район җитәкчелеге катнашты. Атналык кысаларында Соба аграр көллиятендә Татарстан Республикасында кооперацияны үстерү буенча компетенциялар үзәге вәкилләре катнашында укулар булды. Онда Соба, Орша, Теләче, Кукмара районнарыннан килгән авыл хуҗалыгы кооперативлары, авыл хуҗалыгы предприятиеләре, фермерлар катнашты. Кооперация эксперты Ринат Рим улы Мамаев нәтиҗәле сату серләре темасын тренинг барышында тулысы белән ачты. Безнең төп максат гомумән алганда авыл җирлегендә эшмәкәр булам диючеләргә аңа аңлатла эш алып бара, хәтта җитәкләп алып барырга аның сату юлларын булдырганча хәтле. Тик менә шул мәгълүмат тарату юллары төрлечә. Бүгенге көндә без эшләйбез атна үстерү форматында. Чөнки бу очракта безнең эшмәкәрләребез килеп яхшы мәгълүмат тыңлап кына үз проблемалары белән калып кайтып китми. Атна барышында біз аларның ихтияҗын тыңлап, аларның үз юллары никадәр бер тәкъдимнәр белән китәчәкбез. Бу гына да түгел әле, ул тәкъдимнәр булдырганнан соң аларны без абонент итеп кабул итәбез һәм инде аларның үсешендә берникадәр вакыт үзебезнең тәэсир хезмәт куябыз. Безнең төп нәтиҗә булырга тиеш авыл җирлегебездә җитештерү һәм эшләр алып бару һәм әлбәттә сату юлларын булдыру. Ринат Мамаев кооперативларга дәүләт ярдәме күрсәтелүгә халыкның ышанып җитмәүе хакында да әйтте. Әлбәттә безнең халкыбыз күбрәк эшләргә өйрәнгән, ул нашул чараларга йөрү әле пока бик киң күләм дип әйтелми. Чөнки алар күпчелек ышанмыйлар дәүләт тарафыннан аларга ярдәм булуларына. Шуңа күрә бүгенге көндә бик күп килешү дип әйтеп булмый. Инде килгәннәр арасында безнең кичә чара бетте сәгать 6-ларда біз 8-нче яртыга хәтле аларның сорауларына җавап бирдек. Менә бу инде әлбәттә безнең җиткергән мәгълүматның югары кызыксыну уяту турында дәлил булып тора. Екатеринбургтан килгән партнерлар теманы тагын да тулыландырдылар. Мы приехали с целью познакомить местные фермерские организации, кооперативы с нашим заводом, рассказать о наших возможностях, рассказать о том, что мы можем предоставить для них, скажем так, эффективные какие-то решения по переработке молока. У нас есть готовые решения по линиям переработки молока, начиная от 500 литров. Далее у нас есть возможность предоставлять блочно-модульные здания, уже готовые у нас в Екатеринбурге на производстве. Мы собираем блоки и уже под потребности, смотря что хотят получать, какой продукт, готовые уже решения привозим и устанавливаем на территории, скажем так, фермера. Вот, и также можно у нас заказывать единичную какую-то продукцию, это емкости, насосы и прочие расходные материалы. Эмир Тухватуллин аларның продукциясы белән кызыксынучыларның районда шактый булуын искәртте. Заинтересованных лиц очень много. Вот непосредственно именно кооперации. Вот, уже заинтересовались нашим предложением, плюс у нас есть ноу-хау, новинки различные, которые, вот, есть основная новинка, которую мы привезли знакомить именно вот для маленьких коопераций, да, им будет это очень выгодно, интересно. Люди заинтересованы, люди уже обменялись нашими контактами, у нас представители контактами обменялись. Вот, и я надеюсь, что мы начнем работать. Программаны гамәлгә ашыруның максаты авыл кооперациясының барлык төрләрен һәм барыннан да элек авыл хуҗалыгы товарлары җитештерүчеләрнең, кече хуҗалык формаларының, кулланучылар җәмгыятьләренең авыл хуҗалыгы продукциясын сату базарына үтеп керүен тәэмин итүнең төп механизмы буларак авыл җирлегендә тормыш сыйфатын яхшырту, авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперациясе системасын үстерү. Соңгы кыңгырау соңгы дәрескә дәшә. Республика мәктәпләрендә 25 майда соңгы кыңгырау шыңнары яңгырады. Шул исәптән Саба районы чыгарылыш сыйныф укучылары өчен быел урта гомум белем бирү учреждениеләрен районыбызда 144 егет һәм кыз тәмамлый. Икенче туган йортларына әйләнгән мәктәпләре һәм яраткан укытучылары белән сабуллашкан районыбыз укучылары белән безнең иҗат төркемендә аралашып, аларның бәйрәме шаһитләре булып кайтты. Саба гимназиясыннан Әлфия Мөбәрәкова хәбәре. 25 май иртәсе Саба гимназиясында зур тантана. Бүген чыгарылыш сыйныф укучылары өчен соңгы кыңгырау шыңлый. Залга укытучылар, әти-әниләр, чыгарылыш сыйныф укучылары җыелган.
Менә барысы да дулкынланып көткән мизгелләр башлана. Я от всей души хочу поздравить вас всех с этим замечательным праздником, с днем последнего звонка. Для вас он сегодня особенный, потому что для 11 класса сегодня прозвенит последний их школьный звонок. Поэтому это такой волнующий день, когда, может быть, хочется и плакать, кому-то хочется смеяться, но, в общем, все вместе. И, уважаемые родители, сегодня у вас тоже особенный день, потому что некоторые из вас сегодня прощаются со школой. Айгөл Шакиржановна төрле фәннәр буенча үткәрелгән фән олимпиадаларында җиңүчеләргә грамоталар тапшырды. Быел гимназияны 32 укучы тамамлый. Аларның барысы да бердәм дәүләт имтиханнарына кертелгән. Араларында 11 ел буе бишле билгеләренә генә укыганнары да бар. Смысл жизни ищи и в сомнениях любых. Помни, что ты сильнее, сильнее, сильнее люби. Выбирай только сердцем своим и раскрашивай счастьем своим каждый день. Без боязни напротив течения плыви. Пробуй новое, светлое, помни, что здесь все зависит от нас самих. Все зависит от нас самих. Ничего в мире нет такого, что не подвластно было нам. Все зависит от нас самих. Все зависит от нас самих. Ничего в мире нет такого, что не подвластно было нам. Бүгенге шатлыкны бүлешергә Саба муниципаль район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов та килгән. Бөтенебезне шушы бердәм имтихан экзаменнарын тәртипле рәвештә биреп, һәрберебез Алла риза үз көнебезне табып, тормышыбызда бөтен булган планнарыбыз ашсын, тормышка ашсын, сезнең бөтен өметләрегез тормышка ашсын, исәнлек саулык сезгә барыгызга да. Соңгы кыңгыраучыңа. Исеме бераз моңсурак булса да, ул шатлыклы көн. Аны укытучылар да, әти-әниләр дә, беренче тапкыр балаларга хәреф танырга өйрәткән укытучылар да көтә. Хәтерлим мин әле бүгенгедәй. Саумы апа диеп куанып, сыйныф бүлмәсенә бер артлы шук балалар кереп тулганын. Хәтерлим мин әле бүгенгедәй. Бераз каушап, бераз калтырап, каршыгызга кереп баскан мәлдә калган идем баштап торап. Якын итеп аркагыздан сидем, ачуланып алдым кирәксә. Шын йөрәгем белән кайгырдым мин, сезгә начар билгә эләксә. Сезнең белән бергә шатландым да, кайгы сагышымны тараттым. Сыйныфтагы иң шук малайны да ихлас күңелем белән яраттым. Хәтерләрмен һаман бүгенгедәй. Үтсә дә ничә сентябрь. Шушы укытучы апаларны хәтерләрсез әле сездә бер. Беренче дәрес, беренче партадашым, тырыша-тырмаша язган беренче хәреф, беренче бишле билгесе. Булар барысы да кичә генә кебек. Бүген инде безнең каршыбызда тик тормас һәм хәрәкәтчән сабыйлар урынына җиткән егетләр, гүзәл кызлар утыра. Чыгарылыш сыйныф укучылары ул көнне сәхнәдә бөтерелде. Алар биеделәр дә, җырладылар да, укытучы абый-апаларына шигырьләр дә сөйләделәр. Шын күңелдән хисләр ташкыны кайнады. Йөзләрдән елмаю китмәде. Бу шатлыклы минутлар
кадерле укучыларыбызны гомер буе озата барсын иде. Миңа бик моңсу, чөнки мәктәптән бердә китәсем килми, яраткан укучыларым яныннан мин мәктәпне бик яраттым. Кайсы укытучыларга бигрәк тә рәхмәтле? Мин бигрәк тә үземнең инглиз теле укытучына рәхмәтле, үземнең Илья Сәрәҗанова, үзебезнең класс руководителгә. Киләчәктә кем булырга хыялланасыз? Мин үзем киләчәктә тормышымны инглиз теле белән бәйләргә җыенам һәм КФУга международные отношения кафедрасына керергә телим. Мин шушы мәктәптә инде 17 елымны эшлим. Һәм менә бу беренче чыгарылышым. Беренче класстан алган, хәзерге җырда менә 11 класска үсеп җиттеләр. Һәм бу 11 классны тәмамлыйлар. Караганда шатлыклы, бер караганда моңсу, ни өчен моңсу дип әйткәндә, чөнки иң беренче тәүге балалар дип әйтәм инде, иң беренче укучыларым бүген шушы мәктәбебезне, шушы гимназиябызны тәмамлап чыгалар. Шатлыклы аларның менә шушы инде исән-сау 11 сыйныфны тәмамлап чыкканнары өчен. Һәм алда инде менә шушы елга хәтле инде бер тапкыр да сынатмадылар. Һәр вакыт әйбәт кенә белем уңышларга ирешеп. Һәм алдагы елларда да менә окуларын да биреп, һәм алдагы тормышларында да бар тик яхшы гына алар турында яхшы гына фикерләр ишетеп, һәм алар турында бар тик яхшы сүзләр генә ишетергә дип уйлыйм. Менә шуның өчен шатлыклы инде. Нәни райондашыбыз Камилла Кәримуллина әле 5 кенә яшьлек булуына да карамастан тормышында шактый җитди адымнар ясарга өлгергән. Күптән түгел генә республика күләмендә узган Мини-Мисс Татарстаны бәйгесендә ул җиңү яулады. Иртәгә 1 июньдә сагынып көткән җәйнең 1 көнендә халыкара балаларны яклау көне билгеләп үтелә. Шушы бәйрәмгә үзенә, әти-әнисенә һәм тәрбиячеләренә Камилла шул рәвешле зур бүләк ясады. Бүген Камилланың төп эше балалар бакчасына йөрү. Әтисе Артем, әнисе Альбина һәм кечкенә энесе 2 яшьлек Рамзан белән Килдебәк авылында яшәсә дә, ул Сабадагы балачак балалар бакчасында тәрбияләнә. Бер көндә калмыйча, яраткан группадашлары янына сагынып килә. Тәрбияче апалары да, иптәшләре дә көтеп тора үзен. Балачак садигына инде 4 ел ачылганнан бирле йөрибез. Безгә шундый эше тәрбиячеләре дә ягымлы, балалар белән шөгыльләнәләр. Һәр баланың үзенә генә хас сәләте, таланты була. Моны әлбәттә әти-әниләр белән бергә балалар бакчаларында эшләүче педагоглар күреп алып, дөрес юнәлеш бирә, үстерә. Камилла исә һич уйламаганда үзен бию, матурлык, мода юлында таба. Һәм әти-әнисе аны республика күләмендә уздырылган Мини-Мисс Татарстаны бәйгесендә катнаштырып карарга уйлый. Уңышка җиңүгә ирешү өчен әти-әнисе дә, тәрбияче апалары да күп көч куя. Күп көннәр дәвам иткән әзерлекләр, йокысыз төннәр көткән нәтиҗәне дә бирә. Һәм Мини-Мисс Татарстаны бәйгесенең Дюймовочка номинациясында Саба кызы Камилла җиңүче дип игълан ителә. СМС тавыш җыюда җиңеп чыга. Мини-Мисс Татарстан конкурсына без 6 көн дәвамында әзерләндек. Казанда торып, иртәнге 10-нан кичке 5-кә 6-га хәллектә калган очраклар булды. Аларнан да төрле биюләргә, сценада үзеңне ничек тотырга өйрәттеләр. Үзләренең белгән, өйрәнгән биюләрен, творческий номерларын күрсәттеләр. Аллага шөкер, бу безнең өчен бик сөенечле вакыйга булды. Горурландык. 5 кенә яшь бит әле аңа үзенә дә, кичкенә. Бүтән тәрбиячеләренә, җитәкчеләренә бөтенсенә рәхмәт әйтәсем килә. Безнең балалар өчен эшлиләр. Балаларга төрле белем бирәләр. Мәктәпкә әзерлиләр безне. Бөтенсенә дә, әти-әниләргә дә, бөтен балаларның да рәхмәт белдерәсем килә. Безнең өчен тырыштылар. СМС голосованиеда да бик актив катнаштылар. Камилла Бөтен Россия бию фестивалендә дә катнаша. Анда ул испан биюе белән 3-нче дәрәҗәдәге диплом белән бүләкләнә. Бакчада балаларга бер төрле игътибар, тәрбия бирелә. Апалары да алар өчен тәртипле, тырыш, акыллы, белемле булсыннар дип тырыша. Кызыклы шөгыльләрне дә уйлап табып кына торалар. Мөмкинлекләр дә күп. Ә инде балаларның ирешкән уңышлары алар өчен зур сөенеч, хезмәтләренең зур нәтиҗәсе. Һәрбер бала сәләтле. Без аларның һәрберсенең дәген сәләтен күреп, үстерергә тырышабыз. Инде аларның шулай конкурсларда урын алуларына шатланабыз, горурланабыз. Һәр кайсы да шундый булсын иде. Камилла безнең бакча шулыга йөри башлады. Ул бик акыллы, тәртипле, бик тыныч кына, тыйнак кына кыз. Бу конкурска килгәндә инде без аны иң беренче әзерләдек. Büyük җиңү конкурсына. Анда безнең музыка җитәкчеләре, педагоглар аңа
йөрүгә, биюләр салырга өйрәттеләр инде. Аннан соң без аның белән Казанга конкурска бардык. Ул конкурста безнең Камилла 2нче урынны яулады. Шулай ук бу конкурста без катнаштык бию коллективы белән дә. Камилла шул коллективта да биеде. Анда без 3нче урын алдык республика буенча һәм кубок белән бүләкләндек. Балалар бик яратып йөриләр. Без инде төрле конкурсларда катнашабыз. Район буенча, республика буенча лайыклы урыннарыбыз бар. Иң мөһиме безнең балалар сау сәламәт булып йөрсәләр, әти-әниләр безнең эштән канәгать булсалар, безнең өчен зур куаныч шул инде. Камилла бик кызыксынучан бала, бию, теннис белән дә шөгыльләнә икән. Мәчеткә йөри, төгәл фән, математика белән дә кызыксына әле ди әнисен. Уңган кыз әти-әнисен шулай куандырып, сөйнечле хәбәрләр генә китереп торсын. Әй күңелле балачак, кеше гомерендә иң рәхәт, иң ваемсыз һәм мәшәкатьсез чор шул. Бар һәм уенда. Һәм һәркем диярлек сезнең арада да кайтасы иде бер мизгелгә генә балачакка дип еш кына хыялланып та аладыр. Бүген балаларыбызга карыйбыз да, Аллага шөкер, дөньялар имин, тыныч, җитеш тормышта яшиләр дип сөенәбез. Бәхетле балачак кичерүләренә чын күңелдән шатланабыз. Шулай мәңге дәвам итсен дә. Саба йөзү бассейнында шөгыльләнүче балалар көч сынашты. Ярышлар балаларны яклау көненә багышланды. Яш йөзүчеләрне спорт мәктәбе директоры Рифат Хисамов сәламләде, ярышларда уңышлар теләде. Йөзүдә 2011-2013 елга һәм аннан яшерәк кызлар һәм малайлар көч сынашты. 25 һәм 50 метр арага аркада һәм ирекле стилдә йөзеп осталыкларын күрсәттеләр. Балаларына көч биреп торырга әти-әниләр дә килгән иде һәм алар балаларның сәләтләрен күреп сөенеп утырдылар, җан аттылар. Җиңүгә исә үз стильләрендә һәм яшьләрендә Ислам Мусин, Егор Дмитриев, Дарина Абдуллина, Арина Шаяхматова, Әгләм Сафин, Азалият Хәмова, Газиз Галәвиев һәм Алия Әхмәдуллиналар иреште. Атна информацион программасының бүгенге чыгарылышында сезгә җиткерәсе яңалыклар менә шулар иде. Реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруын карый алырсыз. Иртәгә җиһанга ямьле җәй аяк баса. Аның беренче көне кадерле балаларыбызны яклау көне билгеләп үтелә. Ил көннәребез тыныч булып, һәр бала сау сәламәт, озын гомерле, бәхетле яшәсен. Йөзләре һәр вакыт сөенеч һәм шатлыктан балкып торсын. Ә мин сезнең белән саубуллашам. Ялларыгызны күңелле һәм файдалы үткәрегез.